Оренбург Татар дәүләт драма театры үзенең 30-нчы сезонын Шыңгыз Айтматов әсәре белән ачты. Бөтен дөнья халкына таныш барлык әсәрләре дә җан һәм тормыш белән сугарылган дөнья күләм күренекле язучы повестының оригинал исеме Тополек мой в красной косынке. Татар телендә нәфис тәрҗемә халык язучысы Әмирхан Еникинеке. Бу спектакль дистәләгән театр сәхнәләрендә куела. Шуңа да карамастан, Оренбург театры сәхнәсендә ул режиссер Рөстәм Абдуллаев күзаллавы буенча бераз башкачарак күренә. Спектакльнең исеме дә Гүзәлем Әсәл. Фируза Әбсәләмова дәвам итәр. Спектакль башыннан күренгәнчә барысы да югары дәрәҗәдә. Хореографиядә, декорацияләрдә. Вакыйгалар төрле урыннарда бара. Шуңа да декорациялар функциональ. Томанлы Кыргыз тауларындагы юллар, йолт-йолт уйнаган утлар, фарлы машинаның үкреп аварияда әйләнгән экшн күренешләре белән башланып киткән тамаша искиткеч матур милли музыка. Вакыйгалар узган гасырның 60-нчы елларында Тянь-Шань итәгендә бара. Сюжет гади шофер Ильяс белән авыл кызы Асылның мәхәббәт тарихы. Әйдә, хәзер бер минут кичекмәстән. Син кулыңнан яздың менә? Әйе, менә кулымнан яздым. Ләкин мин синең белән генә китәм әле. Спектакльгә әзерлек язын ук башлана. Театр цехларында берничә ай эш кайный. Гүзәл Әсәлнең эштәлеге, сәхнәгә куючыларның һәм труппа осталарының эше, булар барысы да труппаның нигезе булып тора. Спектакльнең образы ул тормыш юлы. Тормышны әйбәт итеп үткәрер өчен нәрсәләр кирәк, нәрсәгә таянырга һәм ничек кешеләр арасында нинди мөнәсәбәтләр булырга тиеш дигән менә шундый уйларны без салырга тырыштык бу әсәргә. Беренче карашка геройларның драматик кичерешләре булган сюжетның гади линиясе, тормыш кыенлыклары алдында ныклык хисләрен тикшерү. Бу тарихны кызыклы һәм кабатланмас итә. Төп герой Ильясны Илдар Байменов уйный. Заманасы яңа, ләкин проблемалары иске. Җәмгыятьтә кинәт килеп чыккан тормыш үзгәрешләре белән яңа әсәр социаль әһәмияткә ия була. Качып йөри авырлыклардан. Шуның өчен как-то Мин андый күстимәсен андый түгел. Ну, авырлыклардан кешеләр куркай, авырлыклардан аларсыз яшәп булмый бу дөньяда. Театр автор артыннан сорау бирә. Кешедә ничә кеше бар? Һәм үзеңдә бу кешене ничек якларга һәм акларга? Якларга тик мәхәббәт белән генә була, чөнки ул үлемнән көчләре. Спектакль бу хакта. Яшь Әсәлне уйнаган актриса моны аңлаган. Үзендә теге авылда үскәч микән, теге әтиемәле казак булганга микән, күңелгә бик тә якын. Кайбер менә беренче актага булган вакыйгалары ул минем өчен таныш кебек әйтәсем килә. Бу барысына да билгеле тарих. Шуңа күрә минем образымда ниндидер яңалык табарга теләдем. Героемда миңа барыннан да бигрәк аның бер катлылыгы ошады дип сөйләде Әсәл ролен башкаручы. Ничек абруйны саклап калырга һәм теләсә кайсы ситуациядә кеше булып калырга? Драманың төп фәлсәфи юнәлеше әнә шундый. Спектакльдә һәр кайчан, һәр кайда була торган гомум кешелек өчен әһәмиятле мәсьәләләр күтәрелә. Бу Фәйзи театр спектакленең сюжеты. Марсель Рахматуллин Бойтимир ролен башкара. Ул җиңелләрдән түгел. Берничә сәхнә эчендә шушы кешенең тормышын, ниндидер эчтәге кыенлыкларын, кичергән теге тормышында авырлыкларны, ниләрне теге уйнап кына күрсәтү түгел, аны тойырга кирәк. Спектакльдә театрның барлык актерлары катнаша. Олай гына да түгел. Әсәлнең улы Саматны 5 яшьлек Эмиль Рахматуллин бик оста башкарды. Тормышта ул артист Марсель Рахматуллин булды. Иртәгә барып алырсыңмы? Әлбәттә. Эшләгәнем кайта. Тамашачылар тугрылык, кешелеклелек һәм кайчан төзәтелмәгән хаталар турында мавыктыргыч тарихны күрделәр. Тамашачы аларның матурлыкка, элеккечә үк ышанырга теләвен раслап, аларны бик яхшы кабул итте. Бу дөнья ничек кенә үзгәрмәсен. Удивительная способность этого театра сочетать традиции национальной культуры, национального театра с его пластикой, такой подвижностью, поэтичностью и традиции русского психологического театра. Минекләр бәләкәрәк әле 5нче класска иртәрәк дип беләм аны карарга. Ә менә 8нче, 9нчы, 10нчы, 11нче классларга яраклы.
уңышлы премьераларга, күңелле очрашуларга, яңа иҗади уңышларга бай булыр дип, театр 30-нчы иҗат елына аяк баса. Һәм киләсе 2020 елда 30 еллык юбилеенда да тамашачысы белән бергә булыр дигән өметтә кала. Алда артистларның гастрольләр көтә. Алар үз спектакльләрен 30 октябрь көнне Казахстанның Актуба шәһәре тамашачысына тәкъдим итәчәк. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Татарлар.